Галиәскәр Камалның беренче театры кабат сәхнәдә. Бу юлы әлеге әсәргә Тинчурин театры алынды. Яшь режиссер Илнур Гарифуллин өчен театр сәхнәсендә бу дебют. Ул классик әсәргә үзгәрешләр кертергә батырчылык иткән. Пьесадагы вакыйгаларны 20-нче йөздән 21-нче гасырга күчерә. Авангард татар театрының яшәргә хакы бармы? Режиссер шул сорауларга җавап эзли. Һәр татарга таныш спектакльгә нинди үзгәрешләр керткәннәр? Эльвира Хасыдинова белеште. Беренче театр дигән театрны тамаша кылалар. Беренче театр әсәрен Галиәскәр Камал 1908 елда яза. Сюжеты гади. Казанда тарихта беренче тапкыр татар телендә спектакль күрсәтәләр. Иске карашлы сәүдәгәр Хәмзәбай моңа теше тырнагы белән каршы, булдырмас өчен көрәшеп йөри. Шул вакытта аның балалары бер-бер артлы театрга китә. Әсәрне автор Галиәскәр Камал үз тормышыннан алган диләр. Big olur, big kızıl bulur, big yaşır bulur. Спектакльдәге персонажларга костюмнарны дизайнер Наҗия Галимова теккән. Һәрберсен геройның холкына туры китерергә тырыша. Әйтик, эмоциональ, кызуканлы Вәлине күзгә ташлана торган ачык төсләргә киендерә. Хәбиб Рахманны гади итеп күргән ул, Гафифәгә затлылык өстәгән. Без ике гасырны бергә куштык. И күбесенең стилизация булды. Күлмәкләр иде, костюмнарда әзер күлмәк бар иде менә бу Гафифәнең име. Аның өстеннән жилет тиктек. Аны бергә җыдык и аның өчен шундый украшение брош, алгалармы ясадык. Без җыдык бергә төрле костюмнар, төрле күлмәкләр. Нинди костюмнар генә булды и без тагын куштык яңа күлмәкләр. Күпләр яттан белгән таныш сүзләр, кызыклы диалоглар, сценарий авторныкыннан әллә ни аерылмый да сыман. Сәхнә бизәлешендә ачылып ябыла торган 6 ишек кулланылган. Аларга келәм эленгән. Искелекне тасвирлау өчен шулай эшлиләр. Элек диварларны келәмнәр бизи иде. Бу татар йортларында байлык билгесе була. Монда бит такой некий вариант, что беренче театр, беренче мусульман театры ачыла. Теге вакытта. Хәзер ул не актуальны, но хәзер безнең бар бит авангардный театр, бар традиционный театр, бар академический театр. Шуңа күрә между ними тоже бар конфликт. И бу конфликт ул как бы не утихает. И хәзер как раз, на мой взгляд, такой как бы традиционный театр ул әйтә, авангард театр ул кирәк түгел. Шулай бит әйтәләр. Шуңа күрә бу тема сразу становится как бы актуальной. Спектакльнең режиссеры Илнур Гарифуллинга мәктәп балаларына яраклы пьеса сайларга дигән бурыч куела. Ул артык озын булмаска һәм мәктәп программасына кертелергә тиеш. Әлбәттә, бу очракта Галиәскәр Камалның беренче театры иң кулай әсәрләрнең берсе. Беренчедән ул 1 сәгатькә якын гына бара. Икенчедән аны төрле театрлар, үзешчән коллективлар һәм хәтта мәктәп укучылары да сәхнәләштергәне бар. Спектакльне яңадан мин карап чыктым. Хәмзәбайның ролен миңа биргәч тә мин карап чыктым. Bu sosyal sitelerde alanın bitinde birinci teatrını koygan, o turda videolar bir küp, ben bir küpüsünü karadım. Her birisi özünçelikte, her birisi özünçe kızık, her bir rejissör, her bir aktör özünçe yanılık tabarga tırışkan, nişektir yamaça körsetirge tırışkan bu obrazını şuna göre bizge son bu әле соңга коелыш булмас әлбәттә. Бу беренче театрның шуңа күрә бу вариантта авыррак дөрестән дә шушы образны тудыру, образ өстендә эшләү. Бу да, ничек дип әйтергә? Режиссер белән актер бердән булып эшләгәндә генә образ килеп чыга. Шуңа күрә Алла үсә әйбәт булырга тиеш дип уйлыйм. Күп татарга таныш спектакльне куюның үз кыенлыклары бар. Образларны тудырганда артистлар персонажларны үзенчә күрә, үзенчә ача. Фатихны без үзебезчә еврей дип атадык бу персонажны. Нигә еврей ул бик теге җиңелрәк күренсә дә, ул бик акыллы персонаж минемчә, ул бу байда яшәүче персонаж, ул анда театрга барасы килә, анда үз мәнфәгатьләрен кайгырта ул, астан пыстан гына йөреп, шулай үз эшләрен эшләп йөри, һәм инде аны теге аңгыра итеп күрсәтәсе килмәде, аны бик акыллы итеп күрсәтәсе килде минем бу спектакльдә. Инде биби дигәч безнең дөрес әйтәс, иң беренче күз алдына Фирдәүс Әхтәмова килә. Әлбәттә, бик зур
курку җаваплылык белән алындым. Чөнки әсәр дә бу бит инде безнең татар драматургиясенең йөзе каршы булган әсәрләрнең берсе. Бик зур җаваплылык, бик зур шундый дулкынлану, курку белән кабул иттем. Инде ничек әзерләнергә килгәндә мин ул беренче театрны, ул куелышны карамадым, кабатланмас өчен мәктәп ниндидер гадәтләр, ниндидер алымнар иярер дип, мин бөтенләй аны читкә куеп, истә калганнарын да онытып, инде юк карамыйм дип, шулай үзебезчә яңача булсын дип, шулайрак эшләдек. Финалда исә көтелмәгән борылыш. Режиссерның тамашачы белән уйнавы ачыклана. Спектакль геройлары киемнәрен заманчага алыштыра, ә Хәмзә бай һәйкәлгә әверелә. Монда ачы көлү дә бар. Татар театры булмасын өчен бөтен көчен куйган кешегә шулай дан җырлаулары кызык та, кызганыч та. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.